Исәнмесез укучылар. Алдагы дәрестә без бер буыннар белән таныштык. Бер буыннарның суммасы ничек аталыр? Мәсәлән, 5 тапкырланган x квадрат y минус 3xy плюс 2y минус 1 аңлатмасы 5 тапкырланган x квадрат y минус 3xy 2y минус 1 бер буыннарның суммасы булып тора. Мондый аңлатмаларны күп буыннар дип атыйлар. Күп буынны төзүче бер буыннарны күп буынның буыннары дип атыйлар. Димәк, әлеге күп буын 5x квадрат y минус 3xy 2y минус 1 буыннарыннан тора. Билгеләме? Күп буын дип бер буыннар суммасын атыйлар. Күп буын 2 буыннан торса, аны шулай ук 2 буын. 3 буыннан торса, 3 буын дип тә атыйлар. Бер буынны бер буыннан торучы күп буын дип исәплиләр. 6x квадрат y плюс 3 плюс 2xy-ның икенче дәрәҗәсе минус 2x квадрат y минус 9 күп буынында 6x квадрат y һәм минус 2x квадрат y буыннары охшаш кушылышлар була. Чөнки аларның хәрефле өлешләре бер үк, ягъни коэффициентлары белән генә аерылалар. Хәрефле өлешләре булмаган 3 һәм минус 9 буыннары да охшаш кушылышлар булыр. Күп буындагы охшаш кушылышларны күп буынның охшаш буыннары дип атыйлар. Андагы охшаш кушылышларны берләштерү күп буынның охшаш буыннарын берләштерү дип атала. Әлеге күп буында охшаш буыннарны берләштерик. 4x квадрат y плюс 2x квадрат y квадрат минус 6 күп буынының һәр буыны стандарт рәвешле бер буын була. Бу күп буынның охшаш буыннары юк. Мондый күп буыннар стандарт рәвешле күп буыннар дип атала. Теләсә нинди күп буынны стандарт рәвешкә китерергә була. Моның өчен аның һәр буынын стандарт рәвешкә китерергә һәм охшаш буыннарны берләштерергә кирәк. Стандарт рәвешле 4x квадрат y плюс 2x квадрат y квадрат минус 6 күп буынның буыннары булып 3-нче, 4-нче һәм 0 дәрәҗәдәге бер буыннар тора. Бу дәрәҗәләрнең иң зурысын күп буынның дәрәҗәсе дип атыйлар. Шулай итеп, әлеге күп буын 4-нче дәрәҗәле күп буын була. Стандарт рәвешле күп буынның дәрәҗәсе дип аңа кергән буыннар дәрәҗәләренең иң зурысын атыйлар. Ирекле күп буын дәрәҗәсе дип аңа бердәй тигез булган стандарт рәвешле күп буын дәрәҗәсен атыйлар. Хәзер күп буыннарны кушу һәм алуны карап үтик. Аның өчен без алдагы кагыйдәләрне кулланырбыз. Беренче, җәйләр алдында плюс тамгасы куелса, җәйләр эченә алынган буыннарны үз тамгалары белән язалар. Әгәр дә җәйләр алдында минус тамгасы куелса, җәйләр эченә алынган буыннарның тамгаларын капма-каршыга алыштыралар. А квадрат минус 4аб плюс b квадрат һәм минус а квадрат плюс 3аб күп буыннарын кушыйк. Моның өчен аларның суммасын төзибез, аннары җәйләрне ачабыз һәм табылган күп буынның охшаш буыннарын берләштерәбез. Җавапта минус аб плюс b квадрат күп буыны килеп чыкты. Хәзер а квадрат минус 4аб плюс b квадрат һәм минус а квадрат плюс 3аб күп буыннарын алыйк. Шулай ук әлеге күп буыннарның аермасын төзибез, җәйләрне ачабыз һәм охшаш буыннарны берләштерәбез. Җавапта 2а квадрат минус 7аб плюс ba квадрат килеп чыкты. А квадрат минус 4аб плюс b квадрат һәм минус а квадрат плюс 3аб күп буыннарның суммасын минус аб плюс b квадрат күп буыны рәвешендә. Әлеге күп буыннарның аермасын 2а квадрат минус 7аб плюс b квадрат күп буыны рәвешендә күрсәттек. Күп буыннарның суммасы һәм аермасы күп буын була. Гомумән, теләсә нинди күп буыннар суммасын һәм аермасын күп буын рәвешендә күрсәтеп була. Бүген без күп буыннар белән таныштык, хәзер практик биремнәргә күчәбез.